الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. Бөтен дөньяларны, бөтен галәмнәрне үзенең киң рәхмәте белән тәрбияләп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһу субханаһу ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Барыгызны да Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең сәламе белән, ислам сәламе белән сәламлим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ Тәгалә шушы җыелышларыбызны, шушы дәресләребезне үзенең ризалыгы өчен кылса иде. Безне риядан, икейөзлелектән, үзенә булмаган, Аллаһ Тәгаләнең үзенә генә булмаган бөтен гыйбадәтләрдән, бөтен гамәлләрдән ерак кылса иде. Гамәлләребезне үзенең ризалыгы өчен генә кылып яшәүләрне насыйп итсә иде. Дәресебезне дәвам итәбез. Җәмәгать, безнең Фатиха сүрәсе иде. Коръәндәге иң зур сүрә, Коръәннең анасы дип атала торган сүрә. Аны Аллаһ Тәгалә төрлечә атый. Уммул китап, Уммул китап, Коръәннең анасы дип атаган Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Һәм инде әйткәнебезчә, белгәнебезчә, шушы сүрәдән башка безнең намазларыбыз дөрес булмый. Безнең инде беренче аят өйрәнелде дип уйлыйм. Кыскача гына булса да, иң беренче без Бисмиллаһир Рахманир Рахим дигән аятны карап уздык. Ансы гына да бик зур бер тема. Әгәр дә тирәнгә, әгәр дә тирәнгәрәк керсәң, ул шушы Аллаһ Тәгаләнең ике исеме хакында сөйли башласаң, әлбәттә, сөйләп бетереп булмый була торган әйбер түгел. Чөнки монда Аллаһ Тәгаләнең ике исеме турында сүз бара. Шулай ук инде беренче аят Әлхәмдулиллаһи раббил аләмин дигән аятны карап уздык. Аннары соң инде икенче аят Ар-Рахманир Рахим. Моңа инде тагын бераз тукталып китәсем килә. Чөнки җәмәгать, әгәр дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу сүрәне Коръәннең анасы дип әйткән икән, без һәрбер аяткә күбрәк тукталырга тиешлебез. Аңнар өчен. Нәрсә ул Ар-Рахманур Рахим? Аллаһ Тәгалә Ар-Рахманур Рахим дип әйтеп, үзенең нинди икәнлеген сыйфатлап бирә. Ар-Рахман. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, нинди Аллаһка мактаулар булсын, нинди Аллаһка мактаулар тиеш, ул галәмнәрнең Раббысы ди, һәм ул Ар-Рахман һәм Ар-Рахим ди. Бер юлы Аллаһ Тәгалә ике сыйфат белән үзен сыйфатлаган. Ике сыйфат белән, ике исем. Без җәмәгать беләбез, Аллаһ Тәгаләнең без белә торган 99 исеме бар. Ләкин җәмәгать ул Аллаһ Тәгаләнең исемнәре 99 гына дигән сүзне аңлатмый. Безгә билгеле булганнары, Аллаһ Тәгалә безгә белгерткәннәре, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә белгерткәннәре 99. Ва ман ахсаха дахалал җәннә ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Әгәр дә берәү аларны, ул исемнәрне санап чыкса, ди, санап чыкса, ягъни шуны әйтсә, шуның мәгънәсен аңласа, шушының мәгънәләре белән әгәр дә гамәл кылса, ул вакытта ул кеше җәннәткә керер дигәнне аңлата. Менә бу җәмәгать иң беренче килә торган исемнәр Ар-Рахман һәм Ар-Рахим. Шушы ике исемнең берсе кешеләр арасында да бар. Кешеләрдә дә бар ул исем, Рахим дигән исем бар. Ләкин Рахман дип әйтеп, кешеләргә исем кушырга ярамый. Аллаһ Тәгаләнең кайбер исемнәреннән адәм балалары үзләренә дәрес алырга тиешләр һәм үзләренә тәрбия алырга тиешләр, ә кайберләреннән ерагаерга тиешләр. Мәсәлән, Аллаһ Тәгаләнең Мутәкәббир дигән исеме бар. Ягъни тәкәббир, ягъни мутәкәббир үзеннән үзе зур булган, бөек булган зат. Ягъни шушындый сыйфат, шундый олы булган сыйфат кешеләрдә булырга тиешле түгел. Әгәр дә кешеләрдә тәкәбберлек дигән сыйфат булса, ул горчица орлыгы хәтле генә булса да, ул кеше җәннәткә кермәс, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ә менә Рахим ул кешеләрдә булырга тиешле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадистә әйтә, сахих булган хадис, кул җанымны ди үз кулында тотучы белән ант итәмен ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә белән ант итәм ди. Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен ди рәхимле булган кешегә генә салачак ди. Ягъни рәхимле булачак кыямәт көнендә рәхимле булачак дөньяда вакытта башкаларга рәхимле булган кешеләргә генә ди. Мәрхәмәт ле булырга. Аллаһ Тәгалә шушы ике исеме белән адәм балаларына мәрхәмәтле булырга куша. Бөтен кешеләргә, бөтен кешеләргә. Ягъни үзеңнең туганнарыңа гына түгел, үзеңнең гаиләңә генә түгел, башкаларга да, үзең белгәннәргә дә, белмәгәннәргә дә рәхимле булырга куша. Башкаларга рәхимле булмаганнарга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булмый ди. Пәйгамбәребезгә инде сахабәләр әйтәләр: "Я Расулаллаһ, куллуна ярхам." Безнең бит бөтенебез дә рәхимле бит. Рәхимле булырга тырышабыз бит. Без барыбыз да рәхимле бит инде дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Юк, калә ләйсә бирахмәти ахадикум сахибәһу. Үзенең кардәшенә, иптәшенә булган рәхмәт турында, мәрхәмәт турында монда сүз бармый ди, ә бәлки бөтен кешеләргә карата булган рәхмәт турында сүз бара. Бөтен кешеләргә карата да без адәм балалары рәхимле булырга тиешлебез. Ягъни исламның нигезләреннән мөселман кешенең сыйфаты ул булырга тиешле җәмәгать рәхимле. Нәкъ менә шушы рәхимле булу аркасында мөмин мөселманнарга карап башкалар үрнәк алырга тиешләр. Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә әйтә Коръәндә: Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Фәбима рахмәтин миналлаһи линтә ләһум. Син ди Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән ди аларга карата йомшак булдың ди. Кешеләргә карата йомшак булдың. Ягъни йомшаклык ул рәхмәтлекнең билгесе. Әгәр дә ди син ди йомшак булмаган булсаң ди, рәхимле булмаган булсаң кешеләргә карата, ләнфадду мин хаулик, синең ди тирәңнән качып киткән булырлар иде барысы да ди. Ягъни ислам диненең принцибы, ягъни башлангычы ул җәмәгать булырга тиешле рәхимлелек бөтен кешегә. Бөтен җан иясенә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, сәхабәләр сорыйлар, "Ва инна лана фил баһаими ла әҗран?" Безгә ди хайваннарга карата да, хайваннарга карата да әҗер буламы? Хайваннарга карата да әҗер буламы? Дип сорагач, аларга карата да рәхимле булырга кирәкме? Дип сорагач, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әйе ди, һәрбер тере булган җан иясенә карата рәхимле булырга тиешле ди. Мөселман кеше һәрбер җан иясенә бөтен, хәтта бөҗәкләргә я хәтта бөҗәкләргә карата да рәхимле булырга. Мәсәлән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үтерүдән тыйган бөҗәкләр бар. Алар, мәсәлән, кырмыска һәм умарта корты. Үтерелү, алар үтерелергә тиешле түгел. Ягъни инде махсус килеп аларны агулап үтерергә ярамый. Ягъни зыян итә торганнарны әлбәттә җиңелчә генә үлем белән үтерергә рөхсәт ителә. Әгәр дә мәсәлән монда өйгә ияләшкән булсалар инде, кырмыска булсын, яки башка бөҗәкләр булсын, әлбәттә зыян итә торган, зарар итә торганнарны, әлбәттә, анда да рәхимле генә булып, алар алардан котылырга кирәк. Ягъни азапламыйча гына, газапламыйча гына. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хайваннарны чалган вакытта да рәхимле булырга куша. Бу да рәхмәткә керә. Бу инде әлбәттә чалу турында сүз барган вакытта инде нинди рәхмәт булырга мөмкин дип уйларга мөмкиннәр кешеләр. Ләкин бу дөрес түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер кешенең сарыкның аякларын бәйләп куеп, аның каршысында чаш-чыш китереп пычак үткәргәнен күрә. Хайван каршысында чалына торган, чалыначак хайван каршысында пычак үткәргәнен күреп, Пәйгамбәребез әйтә аның анарга саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Моны шулай ук рәхмәт дип әйт аңларга кирәк. Син аны, ул хайванны әллә ике тапкыр үтерергә телисеңме ди. Ике тапкыр үтерергә телисеңме ди. Ягъни инде чалганчыга хәтле син аның каршысында пычакны үткәреп, аны куркытасың. Ягъни бу шулай ук мөселманнар тарафыннан үтәлергә тиешле әйбер. Хайванны чалган вакытта аны икенче хайван каршысында да чалырга ярамый. Бу шулай ук ислам дине безгә шушылай өйрәтә. Һәм инде әлбәттә азапламаска пычак, пычагыбыз бик үткен булырга тиешле икәнлеген Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлаткан. Ягъни бу рәхмәт. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәгә рәхимле булырга куша. Бөтен җан иясенә рәхимле булырга куша. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, мөселманнарны сыйфатлый. Әшиддәу алал куффар, рухамау бәйнәһум. Ягъни мөэмин мөселманнарга карата катылык күрсәткән, явызлык күрсәткән аларның дошманнары бар, ягъни кәферләр бар. Мөселманнарга карата явызлык күрсәткән кәферләргә карата алар ди каты ди. Алар каты. Ягъни явызлар дими, аларга каты торалар, ягъни отпор бирә беләләр, ягъни җебегәннәр түгел ди, җебегәннәр түгел. Бусы җәмәгать тупаслык, явызлык дигәнне аңлатмый. Ягъни аларга карата, ягъни каты. Ягъни ислам диненә каршы һөҗүм итә торган. явызлык белән һөҗүм итә торган кешеләргә карата каты дип аңларга кирәк. Теләсә кемгә түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хәтта э, ислам динендә булмасалар да, без ул хадисләрне беләбез, хәтта аларның башка диндәгеләрнең хәлләрен белергә кергән чирләп киткәннән соң. Рухамау бәйнәһум, ләкин ди бигрәк тә мөэмин мөселманнар бер-берләре арасында рәхимле булырга тиешләр. Бер-берләре арасында рәхимле булырга тиешләр ди. Бер э, сәхабә килгәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм не күрә, ул Хәсән белән Хөсәенне итәгенә утыртып, аларны яратып, кочаклап, үпкәннәрен үпкәнен күрә пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Теге кеше әйтә, эй Аллаһ илчесе ди, э, ягъни гаҗәпләнә э, бу күренешкә. Менә минем ди 10 барлыгы 10 балам бар ди. Шушы ди, э, мин ди 10 баламның ди итәгемә утыртып, берсен дә үпкәнем юк, дип әйтә. Пәйгамбәребез анарга җавап биреп әйтә. Нәрсә эшли алам инде мин ди сиңа карата ди. Әгәр дә ди Аллаһ Тәгалә ди, э, ул кешенең ди күңеленнән ди рәхимлелекне ди суырып алган булса ди, нәрсә эшләп була ди. Мән лә ярхам, лә юрхам дигәннәр соң. Әгәр дә берәү рәхимле булмаса, рәхимле булмаса, ул анарга рәхимле булмаслар, ягъни анарга рәхимле булынылмас. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә ул бәндәгә рәхимле булмас. Ягъни рәхимле булырга тиешлебез. Әлбәттә, безнең җәмәгать рәхимлелек хатын хатынның иренә карата, ирнең хатынына карата, балаларына карата рәхимлелек гаиләдән башланырга тиешле. Кайбер кеше бүтәннәргә бик рәхимле була, өеннән чыгып киткәннән соң бүтәннәргә, үзләренең иптәшләренә, дусларына, башкаларга рәхимле, ләкин өендә ул бер дә рәхимле түгел, җәмәгать. Анадан куркып торалар, э, кайтмаса иде дип э, теләп тора торган гаиләләр бар. Ягъни кайтып кермәсә иде, мәсәлән, анда бигрәк тә исереп, эчеп, кайтып кермәсә иде э, дип әйтеп дога кылып тора торган кешеләр бар. Ягъни куркып. Ягъни э, кешенең күңелендә мәрхәмәтлелек булырга тиешлекне аңлатып, Аллаһ субханаһу ва тааля без анарга аерым басым ясап аңларга тиешлебез. Һәрбер сүрәнең башы Бисмиллаһир Рахманир Рахим дип башлана. Аллаһ Тәгалә рәхимле. Ул Рахман бөтен кешеләргә рәхимле. Бөтен җан ияләренә карата рәхимле. Ә менә Ар-Рахим кыямәт көнендә шушы рәхимле булган, Аллаһ кушканнарны үтәгән, аның тыйганнарыннан тыелган, Аллаһ кушканча яшәгән кешеләргә карата гына мәрхәмәтле булыр, дип әйтеп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә э, кыямәт көнендә э, шушы рәхмәтен вәгъдә итә шушы мөэмин мөселманнарга гына. Тагы бер хадис, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кешеләр арасыннан бер баласын югалткан бер хатын турында бу хадис. Кешеләр арасыннан үзенең баласын эзли. Һәм баласын табып алганнан соң аны күкрәгенә кысып, аны яратып, табу, баласын табу шатлыгыннан күкрәгенә кысып аны имезә. Һәм э, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең сәхабәләренә мөрәҗәгать итеп әйтә. Сез күрәсезме ди, шушы баласын эзләгән хатынны һәм баласын тапкан хатынны күрәсезме? Менә ди, ул ди, баласын ди, ничек иттереп ди күкрәгенә кысты ди. Ничек иттереп ярата ди. Һәм ул аны ди утка атыр идеме ул баласын ди. Әйт, анарга әйтәләр инде, әлбәттә, ничек инде үз баласын ничек утка атсын. Э, мин ди, Аллаһ белән ди ант итеп әйтәмен ди, Аллаһ Тәгалә ди, үзенең ди бәндәләренә ди, үзенең бәндәләренә шушы баласына карата мәрхәмәтле булган анадан да мәрхәмәтлерәк, ди, үзенең бәндәләренә, ди. Үзенең баласына карата мәрхәмәтле булган анага караганда да мәрхәмәтлерәк, ди. Менә галимнәрдән берсе әйтә, кыямәт көнендә, ди, әгәр дә, ди, миңа әйтсә, әниеңә тапшырыйммы сине хөкем итәр өчен? Әниеңә тапшырыйммы? Сине әниең хөкем итсенме? Әллә мин үзем хөкем итимме? Диеп сораса, ди, мин, ди, мине әниемә тапшыр дип әйтмәс идем, ди. Эй Раббым, үзең хөкем ит. Мине үзең хөкем итеп, үзең белгәнчә, үзең теләгәнчә гадел хөкем ит дип әйтеп, ди, үземне Аллаһ Тәгаләгә тапшырыр идем, ди. Чөнки ул безнең, ди, аналарыбызга караганда да мәрхәмәтлерәк, ди. Шуңа күрә, җәмәгать, без Аллаһ Тәгаләне шушылай танырга тиешлебез. Ул рәхимле. Хәтта Габдулла Тукай үзенең шигырендә ул рәхимле, әткәң, әнкәңнән дә күп шәфкатьле ул дип яза балаларга. Димәк, монда Габдулла Тукайның нинди зур гыйлем иясе икәнлеген дә аңларга кирәк. Бу хәдисләрне белгән, Коръән аятларын белгән әти-әниеңнән дә күп шәфкатьле ул дип, алардан сорарга куша. Ягъни шәфкатьле Аллаһ Тәгалә. Шәфкатьле, рәхимле, шәфкатьле. Менә җәмәгать белергә тиешлебез, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән рәхимле булганнарны шуның хәтле ярата, моның турында хадисләр бар. Хәтта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бер хатынны, бозык юлда йөри торган хатынны гафу итә нәрсә өчен? Бу хадис сахих, җәмәгать. Кай вакытта бәлки кайбер кешеләр әйтерләр, ничек инде менә зина кылган, бозыклык кылган, фәхешлек кылган хатын, аннары соң бер эткә су эчереп кенә ничек инде җәннәтле булсын дип әйтеп кайбер кешеләр сорау бирергә мөмкин. Без, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә тыгылырга, тыкшынырга тиешле түгелбез. Аллаһ Тәгалә ягъфиру лимән яшә ва юазибу мән яшә ди. Теләгән бәндәсен ди гафу итә ди. Теләгән бәндәсен ди газаплый ди. Ансы да бар. Аллаһ Тәгаләнең газабы бар, Аллаһ Тәгаләнең ачуы бар, Аллаһ Тәгаләнең җәзасы бар, бик көчле, бик каты. Монысын да онытырга ярамый. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте шундый киң, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгаләнең гареше бар. Гареш ул инде җәмәгать тәрҗемә ителә тәхет диеп. Тәхет. Аллаһ Тәгаләне утырып тора дип әйтмибез. Ләкин ул аның гареше бар. Гарешнең өстендә, ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, гарешнең өстендә язылган минем рәхмәтем ачуымны җиңәчәк дип язылган ди. Минем рәхмәтем минем ачуымны җиңәчәк дип язылган. Һәм җәмәгать шулай ук белергә кирәк. Ар-Рахим дигән сүз. Мен аны тагы бер кат әйтәм. Ар-Рахим бу Аллаһ Тәгаләнең исеме. Ар-Рахим шәфкатьле яки рәхимле. Шәфкатьле. Бар тагын икенче сүз шушы исемнән ясалган Ар-Рахим. Ар-Рахим. Бусы җәмәгать туганлык дигән сүз. Туганлык. Туганлык җепләре рәхимлелектән алынган туганлык. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы туганлыкны яралта, һәм ул гарешнең өстендә ди, гарешнең өстендә. Ягъни ул аны бар итә, шушы туганлыкны, туганлык җепләрен бар итә, һәм ул гарешнең өстендә. Һәм Аллаһ Тәгалә анарга әйткән: Синең белән йөрешкәннәр белән мин йөрешермен. Сине ташлаганнар белән, ди, мин ташлашырмын, дип әйтә. Ягъни туганлык җепләренә Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итеп әйтә. Мин, ягъни туганнар белән аралашкан, йөрешкән, аларны яраткан, аларга нәсихәт кылган, аларның хәлләрен белгән, авыр вакытларда ярдәм иткән. Ягъни барып бу барып чәй эчеп кайту гына түгел, җәмәгать. Авыр вакытта ярдәм итү, хәлләрен белешү. Менә бу җәмәгать була туганлык белән, туганнар белән йөрешү. Авыр вакытта җәмәгать беленә кешенең нинди рәхимле икәнлеге. Бай вакытта, сау-сәламәт вакытта түгел, мохтаҗ вакытта кешенең мәрхәмәтлелеге күренә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аңа әйтә, әйтә, синең белән аралашкан, синең белән йөрешкән, ягъни туганлык җепләрен өзмәгән, тоташкан кешеләр белән мин тоташырмын, ягъни мин бергә булырмын, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Алар белән булырмын, ди. Әгәр синнән аерылсалар, ди, туганлык җепләрен өзсәләр, ди, ачуланышсалар, ди, үпкәләшсәләр, ди, талашсалар һәм аерылышсалар, мин алар белән аерылышырмын. Мин алардан аерылырмын, ди. Җәмәгать, менә бу Шәгъбән ае бара. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу айда күп ураза тота. Һәм ни өчен ураза тотасың дигәч, мин бу айда адәм балаларының гамәлләре күккә ашканлыгын беләм, ди. Һәм бу еллык, бер еллык җәмәгать гамәл дәфтәрләре күккә күтәрелә. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы бәндәләрнең гамәлләр, гамәл дәфтәрләрен, бер еллык гамәл дәфтәрләрен күккә күтәргән вакытта ураза булуны яратам дигән. Һәм ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы айда ди, шушы айда бәндәләренә мөрәҗәгать итә. Гафу итәм шушы кешеләрне. Шушы айда иллә мәгәр ике генә кешене гафу итмим ди. Берсе ширк кыла торган, икенчесе ике бер-берсе белән аралашмый торган, ачуланышкан, үпкәләшкән кешене генә гафу итмим ди. Ягъни әгәр дә җәмәгать ике мөэмин мөселман, ике мөэмин мөселман талашсалар, әлбәттә, дин өчен түгел, ягъни дөнья өчен талашсалар, үпкәләшсәләр, Аллаһ Тәгалә аларны гафу итмим ди, алар бәхилләшкәнчегә хәтле. Монда җәмәгать гади ике мөселман турында сүз бара. Әгәр дә ул ике мөселман туганнар булсалар тагын, ягъни туганлык җепләре белән тоташа торган булсалар, бу нәрсә дигән сүз? Бу, димәк, син Аллаһ Тәгалә мине гафу итмәсен дип әйтеп дигән сыман була. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бу хәдисләрне сөйләгән вакытта безгә беренче чиратта дөньяда вакытта мәрхәмәтле булуны алга куярга куша. Беренче чиратта мәрхәмәтлелек. Башкаларга карата мәрхәмәтлелек. Ни өчен адәм баласы, ни өчен адәм баласы Аллаһ юлына өнди? Мәрхәмәтлелек ул җәмәгать аларга күчтәнәч китерү, аларга елмаю гына дигән сүз түгел. Мәрхәмәтлелек ул җәмәгать елмаю гына түгел. Мәрхәмәтлелек ул ырышу да. Мәрхәмәтлелек ул ырышу. Шулай ук мәрхәмәт була. Менә мәсәлән, 10 яше тулган балаң бар, 10 яшь, инде 11-нче киткән. Ләкин син аны менә хәзергесе вакытта уятмыйсың, мәсәлән, намазга уятмыйсың. Намазга уятмыйсың. Бик тәмле генә, изрәп, изрәп йоклап ята инде ул. Аны уятмыйча, иртәнге намазга уятмыйча, аның өстенә юрганын ябып, йокла улым, ягъни яки йокла кызым дип, аны йоклатуың бу мәрхәмәтлелек дип аңларга ярамый. Бу, бу мәрхәмәтлелек түгел. Бу киресенчә мәрхәмәтсезлек. Ни өчен? Чөнки син аны җәһәннәмнән котылырга теләмисең. Син аның өстенә юрганын ябып куеп, йомшак кына йоклатып, аркасыннан кагып, сыйпап кына йоклатып, укыр әле үскәч, үзе белгә, үзе энең башы эшли башлагач, ягъни үзен үзе карый башлагач, үзе карар, намаз укыргамы, юкмы дип әйтеп, аны аны ычкындырсаң, җәмәгать бу мәрхәмәтсезлек була бу. Бу мәрхәмәт түгел. Бу мәрхәмәт түгел. Хәтта аның намаз укымаганлыгын күреп, Аллаһка карышканлыгын күреп, балик булганчыга хәтле Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм аны аңа йомшак кына иттереп баштан әйткәннән соң, аннары соң чыбык күрсәтеп, чыбык белән эләктерүне дә мәрхәмәтсезлек димәгән. Чөнки син җәмәгать аны җәһәннәм газабыннан коткарырга телисең. Җәһәннәм газабыннан. Әгәр дә, мәсәлән, әти-әни үзенең баласын күрә икән, кулына куркыныч әйбер алган, мәсәлән, агу, агулы әйбер. Шушының капкачын ачып, авызына капмакчы була. Ягъни, син аларга әйтәсең, ташла, улым, ярамый, дип әйтеп. Аны туктатырга тырышасың. Син аның кулыннан йолкып аласың. Ул сине тыңламаса, аның кулыннан йолкып аласың. Хәтта кычкырып-кычкырып еласа да, ул аны сораса да, энә булсын, булавка булсын, башка әйберләр булсын, авызына капканны карап торасыңмы? Бу җәмәгать мәрхәмәтлелек түгел. Әгәр дә балаң синең поезд юлында торса яки асфальтта торса, син аны чәпәп булса да, ул юлдан чыгарасың. Ягъни мәрхәмәтлелек ул шушылай була. Мәрхәмәтлелекне, рәхимле булуны дөрес иттереп аңларга кирәк, җәмәгать. Шуңа күрә зур куркынычтан коткарыр өчен без балаларыбызны да һәм башкаларны да Аллаһ юлына өндәгән вакытта бәлки каты да әйтер, әйтеп, аларны туры юлга өндибездер бәлки. Бәлки шуның өчен яратмый да торганнардыр. Ләкин бу ахирәттәге газаптан коткарыр өчен. Менә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля сезнең игътибарыгызга әйтәсем килә, мисал китерәсем килә Тәүбә сүрәсенең 71 аяты белән. Менә бу аятның ахырында җәмәгать Аллаһ Тәгалә кемнәргә рәхимле булганлыгын аңлата. Кемнәргә рәхимле булачагын аңлата. Менә без барыбызга да бит инде бик кызыклы, барыбыз да беләсебез килә, кемнәргә Аллаһ Тәгалә рәхимле булачак. Һәм без беребез дә теләмибез, миңа Аллаһ Тәгалә рәхимле булса да барыбер, рәхимсез булса да барыбер дип әйтмибез. Безгә Аллаһның рәхмәте кирәк. Рәхмәт әйткән вакытта да сиңа Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын дип әйтәбез. Ә кемнәргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте була? Менә шушы Тәүбә сүрәсенең 71-нче аятен укырга кирәк. Ничек дип башлана? Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә: "Вәл муъминуна вәл муъминат бәгъдухум әүлияу бәгъд." Муъмин булган ирләр ди, ышанучы булган ирләр һәм ышанучы булган хатын-кызлар. Кемнәр алар? Аларны Аллаһ Тәгалә сыйфатлый. Бәгъдухум әүлияу бәгъд. Алар бер-берләренә дуслар ди. Ягъни без белсәк тә ул мөселманнарны, белмәсәк тә, безне Аллаһ Тәгалә берләштерде, дуслар, без дуслар. Төрле телдә сөйләшсәк тә, төрле төстә булсак та, төрле милләтләрдән булсак та, безне Аллаһ Тәгалә берләштерде ислам дине белән. Аллаһ Тәгалә әйтә: Алар бер-берләренә карата дуслар, ди. Нәрсә эшлиләр алар, ул мөмин мөселманнар? Я'муруна бил мәгъруф. Онытмыйк, җәмәгать. Алар өндиләр изге булган, яхшы булган эшләргә, ди. Аллаһ кушканнарны үтәргә, ди, чакыралар башкаларны, ди. Карагыз, җәмәгать. Я'муруна. Нәрсә дигән сүз я'муруна? Әмер итәләр, ди. Әмер итәләр. Кызыктырып кына түгел. Әмер итәләр, бу эшне эшлә. Изге эшне эшлә, яхшылыкны эшлә. Намаз укы, ураза тот, мәчеткә йөре, гыйлем ал, Коръән укы. Әмер итәләр бил мәгъруф, Аллаһ кушкан эшләргә әмер итәсең. Әйтәсең, яулык бәйләп урамга чык. Чәчләреңне яшер. Озын күлмәгеңне ки. Аллаһ кушканча киен, хиҗаб белән йөре, әмер итәсең, әмер итеп әйтәсең. Я'муруна бил мәгъруф, изгелеккә, ва янһауна анил мункар. Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм мункар булган, начар булган эшләрдән тыялар, ди. Тыялар. Бу запрещают дигән сүз. Тыялар, эшләмә дип әйтеп. Исерткеч эчмә, исерткеч сатма. Исерткеч сата торган урында эшләмә. Мәсәлән, мондый кысан киемнәрне кимә, мондый кысан чалбарларны кимә, кысан киемнәрне кимә, киемең иркен булсын, ягъни хатын-кызларга, да ирләргә дә шул ук әйбер инде. Ягъни Аллаһ кушканча йөре. Бу киемең дөрес түгел, бу начар әйбер, бу харам, боларны Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылган. Ләгънәт кылган. Ягъни туктатасың, тыясың. Бу мөминнәрнең сыйфаты. Ягъни мәрхәмәтле булам, мине дөрес аңламаслар тагын, аннары яратмый башларлар. Ачуланырлар, үпкәләрләр, минем белән сөйләшми дә башларлар аннары дип әйтү, җәмәгать, бу мәрхәмәтлелек түгел. Бу мәрхәмәтлелек түгел. Әлбәттә, матур иттереп әйт, яхшылап әйт. Сүгенмә, кычкырма. Ләкин әйт, бу эшнең харам икәнлеген. Начарлыктан тыялар ди. Ва янһауна анил мункар ва юкимуна ссалата. Намазларын ди укыйлар ди. Намазларны торгызалар ди. Намазларны торгызалар. Торгызалар. 5 вакыт намазны укыйлар. Гаиләләренә әмер итәләр. Балаларына әмер итәләр, хатынына әмер итәләр. Ягъни әллә кая чыгып китмиләр, баштан гаилә эчендә тәртип урнаштыралар. Ирләр хатыннарына әмер итәләр, кызларына, малайларына әмер итәләр, Аллаһ кушканча яшәргә, Аллаһ кушканча яшәргә, йөрергә, киенергә, Аллаһ кушканча ризыкланырга, хәләл ризык булсын, харамнардан тыел, дип әйтеп өйрәтәләр. Ва юкимуна ссалата, намазларны укыйлар. Ва ю'туна зәкәтә, һәм зәкәт садакаларын бирәләр. Ягъни зәкәт ул елына бер мәртәбә байлар бирә торган, әлбәттә, садака. Ләкин зәкәт дигән сүз ул чистарту дигән сүз. Малыңның зәкәтен. Мәсәлән, гошер садакасы да шулай ук зәкәт дип атала. Кечкенә безнең яшелчәләребездән, җиләк-җимешләрдән бирә торган садака ул шулай ук зәкәт дип атала. Ва ю'туна зәкәтә, зәкәтләрен бирәләр. Зәкәт биреп чистарталар малларын. Зәкәт бирмәсәң, пычрак була, харам була мал. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә дәвам итеп, мөмин мөселманнарны сыйфатлап? Ва ютигун Аллаһа. Аллаһ Тәгаләгә итагать итәләр ди. Итагать итәләр. Ягъни нәрсә ул итагать? Буйсыну. Аллаһ Тәгаләнең сүзеннән чыкмау. Ничек дип әйтәләр? Сәмигънә ва атагънә. Әгәр дә Берәр кешегә Аллаһ Тәгалә Коръәндә шулай әйткән, моны үтә дип әйтсәң, монардан тыйган, болай ярамый дип әйтсәң, ул кеше мөэмин кеше әйтергә тиешле сәми'нә вә ата'нә дип әйтергә тиеш. Ишеттек һәм буйсындык дип әйтергә тиеш. Сәми'нә вә ата'нә. Ишеттек һәм буйсындык. Итагать иттек. Башыңны кашып, әзрәк уйлап утырырга, ягъни үтәргә микән моны, үтәмәскәме? Тукта, әти белән киңәшеп карыйм әле, тукта, әнием белән киңәшеп карыйм әле, тукта, гаиләм белән, балалар белән киңәшеп карыйм әле, эшләргә микән моны, юкмы дип түгел. Монда ник киңәшләшәсең? Монда киңәш юк, кирәкми. Монда Аллаһ Тәгалә кушкан. Ва ма кана лахумул хияра. Ихтияр юк. Ихтияр юк ди бу очракта. Ва ютигун Аллаһ. Аллаһка итагать итәләр. Ва ва расуләһу һәм аның пәйгамбәре бар бит. Аның пәйгамбәре бар, Мухаммед пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Һәм анарга итагать итәләр ди. Аллаһ илчесенә итагать итәләр. Аллаһ Аллаһ илчесе әйтте, менә боларны эшләргә ярамый. Ягъни харам дип әйткән, үтәме, үтә шушыны. Ягъни тыел шушынардан. Аллаһ Тәгаләнең илчесенә итагать ит. Аллаһ илчесенә итагать итүең ул Аллаһ Тәгаләгә итагать итү була. Менә җәмәгать бу мөэминнәрнең сыйфаты. Нәрсә дип Аллаһ Тәгалә хәзер ахырдан нәрсә дип әйтә? Улаика менә шундыйларны, менә шуларны улаика сәярхамухумуллаһу. Җәмәгать игътибар белән үзегез укып карагыз. Улаика менә шундыйларны улаика сәярхамухумуллаһ. Менә шуларны Аллаһ Тәгалә һичшиксез үзенең рәхмәтенә алыр ди. Менә шушыларны Аллаһ Тәгалә һичшиксез үзенең рәхмәтенә алыр. Рәхмәтле булырлар менә шушы кешеләр, Аллаһның рәхмәте белән рәхмәтле булырлар. Аллаһ Тәгалә, димәк, аларны гафу итәр дигән сүз. Менә ничек иттереп Аллаһ Тәгалә рәхимле була шушы бәндәләргә. Ягъни болай гына түгел, әлбәттә, Аллаһ кушканча яшәргә кирәк. Ни өчен Фатиха сүрәсе Коръәннең анасы дип әйтелә? Коръәннең анасы булгач, җәмәгать шушы Фатиха сүрәсеннән чыккан аятларны безгә укырга кирәк. Чөнки әгәр дә башка аятларны укымасаң, Фатиха сүрәсен аңлап булмый. Күп кеше, күп кеше намазга басканнан соң Ар-Рахманур-Рахим дип укый. Аллаһ Тәгалә миңа рәхимле булыр дип уйлый һәм нишләп мине миңа Аллаһ Тәгалә рәхимле булмасын? Мин ул үзенчә уйлый инде. Кешеләргә зыян итмәдем, мин гел күңелем яхшылыкта булды. Кешенекенә тимәдем, кешенекенә кызыкмадым һәм башкалар. Әйбәт, җәмәгать, бик яхшы, бик яхшы сыйфатлар. Ләкин син Аллаһка итагать итмәсәң, аның пәйгамбәренә итагать итми торган булсаң, болар сиңа файда итми. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Улаика саярхамухумуллаһ". Менә шушыларны Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтенә алып, гафу итеп, җәннәтле итәр ди. Инналлаһа газизун хаким. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә көчле, газиз, хаким, хикмәт иясе, ягъни мудрый, хикмәт иясе ди. Һәрбер эшне белеп эшләүче, безнең бөтен эшләребезне карап торучы һәм эшләребезгә карата хөкем итүче. Шуңа күрә җәмәгать Ар-Рахман, Ар-Рахманур Рахим. Ул, Ар-Рахман, дөньялыкта вакытта Аллаһы Тәгалә бөтен кешеләргә дә рәхимле булып тора. Намаз укучыга да рәхимле, укымаучыга да рәхимле. Ләкин, әлбәттә, төрлечә рәхимле. Ярар, файдаланып кал. Менә сиңа минем биргән ризыкларым, файдаланып кал, ахирәт көнендә сиңа юк, дип әйтә торган була. Шуңа күрә, ләйсә ләһум Фил ахирати ахирәт көнендә ди бер нәрсә дә юк аларга ди иллән нар җәһәннәм газабы гына ди. Дөньялыкта вакытта бирә, бөтенесенә бирә. Әгәр җәмәгать намаз укый торган кешеләрнең генә тормышлары яхшы булса, Намаз укый торганнарның гына килеп бакчаларына яңгыр ява торган булса, шифалы яңгырлар. Анда гына байлык булса, аларга карап, туктале, булмый болай, безгә дә намаз укый башларга кирәк дип әйтеп, баеп китәр өчен дингә килерләр иде, намазга басырлар иде. Ләкин бу җәмәгать ул вакытта дөрес булмый. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля безгә һәр барчаларыбызга да шушы Ар-Рахманур Рахим дигән сыйфатны яхшы белергә һәм кемнәргә Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә Рахим булачак, Рахим рәхмәтле булачак, Коръәннән аятләрне карап һәм хәдисләрне дә белеп, өйрәнеп, шулар белән гамәл кылырга кирәк икәнлекне җәмәгать аңларга кирәк барыбызга да. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы алган гыйлемнәребез белән гамәл кылып, Аллаһ Тәгаләгә итагать итеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә итагать итеп яшәүләрне насыйп кылса иде. Фатиха сүрәсенең иншааллаһ киләсе дәресләрдә тәфсирен дәвам итәчәкбез. Аллаһ Тәгалә илкен тынычлыгында, хәвефсез, хәтәрсез, бәласез, казасыз, кайгысыз, хәсрәтсез җан тынычлыклары белән кабат шушылай очрашуларыбызны һәм гыйлем алуларыбызны Аллаһ Тәгалә дәвам итсә иде. Күрәсез, җәмәгать, һәрбер аят безнең бер дәресебезне ала. Ләкин әлбәттә, шушылай ул кирәк, шушылай иттереп аңлап барсак иде һәр бөтенесен дә үзебезнең, чөнки көн дә укый торган безнең аятларыбыз. Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы гыйлемнәр алуны насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.